Гөлсинә Галимуллина. Ай күлгә сыйынғанда. Тормыш яңадан үз көенә дәвам итте. Гөлсәхрә иренә ярарга тырышып яшәде. Атнаның һәр көне өчен күлмәкләрен юып, үтүкләп кием шкафына элде. Нигә соңга калып кайтасың, нишләп өйдә йокламадың дигән сораулары белән дә йөдәтмәде. Аның үзе теләгәнчә яшәү белән килешергә тырышты. Бер аңлар, Гөлсәхрәне башка хатын-кызлар белән чагыштырып карар да, акылына килер дип үз-үзен ышандырды. Түрә булгач, Амурның яңадан бер сәер гадәте барлыкка килде. Ул рәхмәт сүзен онытты. Хатыны аның алдына хуш исе урамнарга таралган шулпалы ит бәлешләре пешереп куйса да, тамагы туйгач, өстәл яныннан кузгала да китә. Яман гадәткә өйрәнүе генә җиңел, ташлауы авыр диләр. Ул синең киемеңдәге төймә кебек, кая барсаң да үзеңнән калмый. Чөнки Амур үзен өйдә генә түгел, ательеда да дорфа тота башлады. Клиентлар белән сөйләшкәндә, тавышы шома бәрхет кебек агыла. Тегүчеләрнең җыйны дөрес тинәмәгән өчен дә каннарына тоз сала. Гөлсәхрәнең дә вак кына ялгышларын күпертеп, коллектив алдында юкка чыгарып ата. Оятыннан җир ярылса, җир астына кирип китәргә дә риза булыр дәрәҗәгә җиткерә. Гөлсәхрә күз карашына үзеңнең хатының икәнне оныттың мәллә мине дигән мәгънә чыгарып төбәлеп ала. Тик Амур аны күрми, хурлавын, кимсетүен дәвам итә. Илә вакытында чәй ичкәндә ихлас күңелле рус хатыны Зоя Николаевна: Гөлсәхрә, үземнең фикеремне сезгә әйтергәме, юкмы дип озак уйладым. Тегүчелек сәләтен сиңа Аллаһ үзе биргән. Безнең җәмгыятьтә бит шулай, ир кеше хатынының үзеннән талантлырак булганын кабул итә алмый. Амур синнән көнләшә. Шуның өчен коллектив алдында гаибеңне табарга тырыша. Бу фикерегез белән нәрсә әйтергә телисез? Сиңа эшкә башка ательега күчәргә кирәк. Амур янәшәсендә профессионал буларак үсә алмыйсың. Ул һәр вакыт синең башыңа басып торачак. Остазының фикере аның уйларын бөтенләй чуалтып атканда итте. Гөлсәхрә үз эшенә бикләнде. Амур аның ире генә түгел бит, алма кебек ике улының әтисе дә. Ул түзәргә тиеш. Башка тегүчеләрне сүгеп, аны гына мактап тора алмый дип, үзен яңадан күндерде. Гөлсәхрәнең моңарчы үз алдына мин җиңүче булырга тиеш дигән максат куйганы да, хәтта андый уйның башына килгәне дә юк. Дөрес, җиңелгәнне җиңел кичерә белгән кешеләр сирәктер. Әмма Гөлсәхрә хезмәт урынында ирешкән уңышлар өчен макталуны, җиңүче булуны да бер мизгеллек ләззәт дип кенә саный. Ул аларның шулай икәнен аңлаганга күрә, бу очракта җиңелүне дә табигый итеп кабул итте. Чит кеше кычкырмый ич, үз ире. Ул үзен Амурны ничек бар, шулай кабул итәргә күндерде. Гөлсәхрә иртән сул як күз кабагы тартышуга уянып китте. Яхшы хәбәр ишетергә булсын дип кулы белән сыпырып куйды да караватыннан торды. Битен салкын су белән юды. Кичтән кайнатып калдырган шулпага бәрәңге турап, тыкмач салып пешереп алды. Ире белән уллары йокыдан торышка тәлинкәләренә салып куйды. Ирләр өчен иң мөһиме иртәнге аш дия иде әни. Сезгә көч күп кирәк, эшегез дә ашап бетерегез дип кыста башатты. Тимербулат белән Илдархан өстәл яныннан рәхмәтләрен әйтеп китте. Гөлсәхрә иреннән дә бу матур сүзне ишетергә теләде. Амур, нәрсә булды? Синең алда минем нинди гаибем бар дип сорамыйча түзә алмады. Сорамаган гына булсачы, Амур авызыннан чыккан ямсыз сүгенү сүзен ишетмәгән булыр иде. Гөлсәхрә урамга чыкты. Май айының яшеллеккә төренгән иң чиста чагы. Шушы һаваны иркенләп сулап бер шусыз, тыныч күңелең белән улларыңны мәктәпкә озатып, үзең тегү машинасы янына барып утыр идең. Тимербулатка бу ел 10, Илдарханга 7 яшь тула. Алтыннарым дип шундый матур улларының әниләре булуы белән горурланып, мәктәп капкасыннан кертеп җибәрде. Эш урынына килеп утыруга аның янына Амур килеп басты. Күзенә туры карамаска тырышып: "Мастер егет белән очрашудан туктамасаң, мин сине эштән куам." Шул минутта Гөлсәхрә белән әллә нәрсә булды. Ул күкерт кебек кабынды да китте. Амур, беләсеңме нәрсә? Без синең белән ир белән хатын. Синең җүләрлекләреңә түзгән өчен соңгы сүзең шушымы? Бүтән син мине бу ательеда күрмәссең. Мастер егеткә бүтән кандидат тап, бәлки Флорида кулайрак булыр. Әмма мине түгел, дип чыгып китте. Гөлсәхрәнең аяклары үзләреннән-үзләре Ленин урамындагы ательега таба атлады. Ярты сәгать тирәсе җәяү барырга кирәк булганына да сөенеп куйды.
Кайнарлыгың кими төшсен, тынычлан, уйларыңны тәртипкә сал Гөлсәхрә дип үз-үзенә әмер бирде. Шул вакыт исеме белән эндәшкәнне ишетеп туктап калды. Каршы яктагы юл сукмагыннан Гайша апасы килә. Сеңлем, кая барышың? Ширләп киттең мәллә, йөзең агарган дип аны күкрәгенә кысты. Ул апасының җылы кочагын әнисенеке кебек кабул итте. Елама сеңлем, елап дөнья көтеп булмый. Елыйсым килми дә бит, тик яшьләрем мине тыңламый. Миңа еламаска, көчле булырга өйрәнергә кирәк. Тик ничек итеп? Нәрсә булды синең белән? Гөлсәхрә бүген булган хәлне сөйләп күрсәткәч, Гайша ирен читен тешләп куйды. Көнләшү хылык авыруы диләр, әмма монда сәбәп башкада булырга тиеш. Әле синең кая барышың? Бу урамга ничек килеп чыктың? Ленин урамындагы ательега эшкә урнашам. Гайша аз гына да уйлап тормыйча, бик дөрес эшлисең сеңлем, ирле хатынлы бер эш урынында эшләү дөрес түгел ул, бер-берегезне сагынып кайтырсыз дип Гөлсәхрәнең ниятен хуплады. Аңа апасының шушы сүзе көч бирде, канатлар куйганда итте. Гөлсәхрә ателье ишегеннән керүгә көзге алдында тукталып чәчен төзәтеп куйды. Үзенә моңарчы таныш булмаган ниндидер көч аны директор бүлмәсенә алып керде. Олы гына яшьтәге рус хатыны аның ни өчен ул ательедан күченергә теләү белән кызыксынды. Гөлсәхрә дөресен әйтеп биргәч, хатынның авызы йырылып китте. Дөп дөрес әйтәсез, берәр кешегә ачуы килсә дә, үчен хатыныннан алырга мөмкин. Яхшы дизайнер тегүче икәнегезне ишетеп беләм, иртәгәдән үк эшкә килегез. Гөлсәхрә 29 яшендә беренче тапкыр мөстәкыйль карар кабул итте. Амур аннан башка гына рәхәтләнеп эшләсен. Бу минутта әле аның иренә булган ачуы басылмаган иде. Ашыга-ашыга өйләренә кайтты. Иртәнге ашны җылытып ашады. Эчке ярсуын басар өчен өй җыештырырга кереште. Кухня ягының шелтәр пәрдәсенә кадәр юып элде. Бөтен бүлмәләрне юып чыгаргач, үзе дә ваннага кирип ятты. Үз уйларына батып, ак күбек эчендә күпме яткандыр, әмма ул ваннадан тынычланып чыкты. Ул кичне Амур йокларга өйгә кайтмады. Гөлсәхрә уллары дәрес әзерләгәндә яннарына утырып торды. 15 көннән каникулга чыгабыз, якты күлгә кайтырбыз ямәни. Җәй көне шәһәргә караганда авылда яшәү рәхәтрәк, диде Тимер Булат. Ярар улларым, кайтырбыз. Каникул тәмамлангач, безне әти белән кайтып алырсыз. Амур янәшәсенә утырып, Гөлсәхрә балаларын авылдан кайтып алганнарын күз алдына китерергә тырышты. Машиналары белән кайталармы, әллә поезд беләнме? Тик бер ничек тә икесенең бергә кайтуын күз алдына китерә алмагач, йөрәге кысылып куйды. Ул әлегә Амурдан башка чит ательеда эшли ала. Тик аннан башка яшәүне, гомер юлын ялгыз узуны күз алдына да китерә алмый. Ялгыз тормышны Аллам сакласын. Амур икенче көнне дә кунарга кайтмагач, Гөлсәхрә борчылып ательега керде. Иренең 2 атнага чит илгә киткәнен белгәч, йөрәге сызлап куйса да, кешегә сиздермәс өчен йөзенә чыгармады. Әле ярый тормышның ыгы-зыгысын оныттырырга төн бар. Гомер ничек кенә үтмәсен, күңел һаман киләчәкнең матур буласына ышанычын югалтмый. Гөлсәхрә һәр туган яңа көнне тормышының сынаулардан гына торган өлеше төгәлләнер дә, бәхет ишеге ачылыр дип өметләнде. Вакыт-вакыт шикле уйлар да җанын телеп ала. Амуры акылына килмәсә, гомере буе иренең аяк астындагы чүпрәк булып яшәүне күтәрергә горурлыгы җитәрме? Үз уйларыннан үзе куркып сискәнеп куйды. Нәкъ шул чакта кемдер ишеккә килеп бәрелде. Ачкыч белән ачарга азаплана башлады. Ачалмагач каты итеп шакырга кереште. Тавышка Тимер Булат та сикереп торды. Гөлсәхрә куркуыннан утны яндырды. Ишекнең тышкы ягыннан: "Аш ишекне, авыл хатыны. Кем белән бикләнеп ятасың?" дигән ямьсез тавыш яңгырады. "Кем икән ул?" дип сорады улы. Гөлсәхрә Амурның тавышын таныса да, улына әтиең дип әйтергә теле әйләнмәде. Барып ишекне ачты. Аннан аягында да басып тора алмаслык лаякыл исерек хәлдә Амур кирип килде. "Нәрсә карап торасыз?" дип идәнгә егылды. Гөлсәхрә Тимер Булатны бүлмәсенә кертеп җибәрде дә иренең костюм чалбарын салдырды. Үзен караватка таба тарта башлагач, уятсыз сүзләр белән сүгенә башлауына да әһәмият бирмәде. "Идәндә йоклый алмыйсың, Амур, бүлмәгә кирип ят" дип өстерәвен дәвам итте. Тик ире тыңламады, идәндә йокыга китте. Гөлсәхрә аның баш астына мендәр салды, өстенә калын юрган япты. Амурның эчеп кайтканы булса да, мондый ук дәрәҗәдә исерек чагын күргәне юк иде әле. Икенче көнне иртән: "Синең кебек җитәкче кешегә исереп йөрү хезмәт вазифаң буенча килешми" дигән сүзе өчен ире аңа әллә никадәр тоссыз, оятсыз сүзләр белән җавап кайтарды.
Имеш, аның анда нәрсә эше бар. Нигә дип өйрәтә ул аны? Үзеңне бел, иреңә акыл сатканчы. Хатын-кыз гаҗәеп көчкә ия. Үзенә карата начар мөнәсәбәткә дә ияләшә. Йотып җибәрергә каты тоелса да, горурлыгын җиңеп, тешен кысып түзә. Амур атна буе өйгә салмыш кайтты. Гөлсәхрәнең йөрәген нигә ишәсең дигән сорау бураулап торса да, игътибар итмәгән кыяфәт чыгарды. Бергә гомер итә торган иреңнән тел яшереп яшәп тә булмый ич, җайлап кына сүз башлады. Амур, балалар җәйге каникулга чыкты. Авылга кайчан кайтарырбыз икән дигән сорауын 3 тапкыр кабатлады. Эндәшмәгәнен күреп торган Тимербулат белән Илдархан әтиләре янына килеп утырды. Кайчан кайтабыз, әти? Авыл юлын әниегез сагынгандыр, минем вакытым юк дип җавап бирде. Аның бу сүзеннән соң Гөлсәхрә күз яшен чыгармаска тырышып иренең йөзенә карады. Шул чак Амурның күзендә үзенә карата битарафлыктан, салкынлыктан тәненә салкын су сипкәндәй булды. Тамак төбенә утырган төерне йота алмый азапланды. Аягының хәле китте. Диван читенә барып утырды. Амур буларның барысын да күрде, тик бер сүз дәшмәде. Урыныннан торды да өйдән чыгып китте. Гөлсәхрә үзен кулга алды. Улларына карата мондый битарафлыкны көтмәгән иде. Машинасына утыртып кайтарып куяр дип кенә уйлый алды. Бүген шимбә көн, төштән соң китә торган поездга өлгерергә кирәк дигән уй аны урыныннан торгызды. Чемоданын бүлмә уртасына куйды да: "Әйдәгез, улларым, киемнәрегезне бергә тутырыйк", диде. Поездда кайтканда Илдархан нишләптер гел әтисен исенә төшерде. "Аракы эчкәч, үзенең исергәнен белмим икән әллә безнең әти?" дигән сорауына үзе җавап та бирде. "Исерек әтиләрне яратмыйм, алардан куркам да." "Исерек кешене кем яратсын инде, беркем дә яратмый", диде Тимербулат. Гөлсәхрә улларының үзара сөйләшкән сүзләрен генә тыңлап барды. Вагон тәрәзәсе аша күз карашын офыкка төбәп кайтуын белде. Бер нәрсә дә уйлыйсы да ишетәсе дә килмәде. Иң газаплысы Амур белән яшәүнең киләчәген күрмәде. Әйтерсең лә аның якты хыяллары, матур бизәкләрдән генә торырга тиешле тормышы салынган бәллүр савыты шәлперәмә килде. Бер-берсен күз карашыннан аңлап гомер иткән әти-әнисе аның кичерешләрен дөрес аңлармы? Гөлсәхрә бу юлы туган йортына авыр уйлар белән кайтты. Яшел төскә буялган капкаларын ачып, ишек алларындагы чирамгә басуга, шәһәрнең таш юлыннан соң бабайларның ишек алды юрганга баскан кебек дип уллары хәтфә үлән өстендә тәгәрәп алды. Ай-яй, зур кунаклар кайткан дип әти-әнисе бакча ягыннан чыкты. Тимербулат белән Илдархан башта бабайлары, аннары әбиләре кочагында иркәләнеп алды. "Миңа да сезнең кочагыгызның җылысы кирәк", дип Гөлсәхрә дә әти-әнисе белән кочаклашып күреште. Өйгә кергәч, әнисе уртага ярып пешергән бәрәңге өстенә суган белән май кыздырып сипте. Өстәлгә мичтә күпереп пешкән түгәрәк ипи кисеп куйды. Бәрәңге утыртканда сепарат аертырга җай булмас дип, кичә күп итеп каймак, катык ясадым. Бүген кайтмасалар, иртәгәдән дә калмаслар дип көттек сезне. Әбиләре сөйләнә-сөйләнә өстәл әзерләгән арада Гөлсәхрә үз күчтәнәчләрен, апельсин, лимон, алма, матур кәгазьле конфетлар чыгарып куйды. Әти-әнисенә үзе теккән күлмәкләрен бүләк итте. "Аллага шөкер, кулыңның һөнәрле булганына сөенепләр бетә алмыйбыз, кызым", диде әнисе. "Кияү әйбәт кенә эшләп йөриме? Хәзер зур нәшәлник булгач сезнең белән кайта да алмаган. Ярар, исән сау булсын. Балалар үстергәндә гел парлашып кына йөреп булмый. Дөньяның төрле чагы була. Сез юлдан кайткан кунаклар, әйдәгез, хәзинәдә булганы белән тукланып торыйк. Бәрәңгене утыртып бетергәч, тәмле камыр ашлары пешерербез", диде. Гөлсәхрәдән күреп уллары да бәрәңгене майга манчы башладылар. "Майда кызган суган бик тәмле була икән. Безнең әнинең булай итеп пешергәне юк", диде Илдархан. "Әниең ничек итеп пешерә?" дип кызыксынды бабайсы. "Майлы табага сала да шунда пешә. Тәмле буламысың?" "Әй инде, бабай, безнең әни әллә нинди ризыклар пешереп бетерә. Суганны майда кыздырып, бәрәңгене манчып кына ашаган юк иде." Илдарханның сүзеннән барысы да килешеп алды. "Әтиеңдә әниең пешергән ашларны мактап ашыймысың, әллә сез генә яратып ашыйсызмы?" Бабайсыннан мондый сорау көтмәгән бала башта авызындагы бәрәңгесен әйбәтләп чәйнәде. "Әти дә макты инде, арак эчеп исермәсә." Баланың бу сүзе барысын да сискәндереп җибәргәндәй итте. Атасы белән анасы күзләрен тутырып Гөлсәхрәгә карады, тик берсе дә сорау бирмәде. "Майга манчы башый торган бәрәңгене яраттыгыз әле сез, балалар. Туйганча ашагыз да бакчага чыгарбыз", диде әбиләре. Авыл халкы гөр килеп бәрәңге утырта. Гөлсәхрә ике яктагы бакча күршеләренә дә кулын күтәреп сәлам биреп кычкырып исәнләште. Дусты Җәүһәрләр бакчасында 6 егет санады.
Икәү кереп киткән идегез, сез дә бишәү булып чыктыгыз. Аллаһ куәт бирсен, дип җавап кайтарды Әсма апа. Җәүһәрнең энеләре берсе дә өйләнмәдеме әле, әни? Бакчаларында Әсма ападан башка хатын-кыз күренми. Әсманың 4 кызы да дөнья көтә торган егетләр белән тормыш кырды. Уллары гына нишләптер өйләнергә ашыкмый. Аларның өс киемен юу, ашарга әзерләү җиңел түгелдер. Чишмәгә чайкарга әниләрен җибәрмиләр, үзләре бара. Күптән килен хезмәте кирәк тә бит, никах вәгъдәләре җитми шул. Фәрхетдин абый исән саумы? Күрше авылдан кайтканда йөрәк иянәге тотып кар өстендә үлгән. Әле ярый бер шофер күреп алып машинасына салып алып кайтты. Авылыбызның хөрмәтле мөгаллиме иде. Җәүһәргә авыр булган икән. Кайтканы бармы? Әсманың таянышы шул Җәүһәре инде. Район үзәгендә кибеттә эшли, бар кирәк ярагын алып кайта. Үзе кечкенә генә гәүдәле булса да, үткенлеге җитәрлек аның. Ипи чиратында торганда прилавкадан гәүдәсе түгел, чәче генә күренә иде. Шул бала 12 кешелек гаиләне аркасына ипи асып туйдырды. Акчасы җитмәсә, я йомырка, я шешә күтәреп килер иде. Әсманың эш кызы Чаллыда яши, алары да гел кайталар. Әнисенең сүзләре Гөлсәхрәне бала чагына алып кайтты. Әле генә кебек, күңелендә Җәүһәр белән бәйле истәлекләр яңарды. Ничәнче класста укыганда Казанга бер үзе ерак туганнарына бала карарга барды әле ул, дип сорады ул әнисеннән. 4нче классны тәмамлаган җәйне дип беләм. Тукмак кадәрле кызның бер үзен Казанга чыгарып җибәрделәр дип бар авыл халкы шаккаткан иде. Гөлсәхрәнең ул җәе Җәүһәрнең шәһәрдән кайтканын көтеп узды. Бәлки авыл кешеләренең исән сау гына кайтса ярар иде инде ул бала, дип йөрәгенә шом салып торганнары эчендә борчылды. Җәүһәрне шәһәрдән машинага утыртып кайтарып куярлар дип көтте. Өстенә Казан кызлары кебек кыска итәкле күлмәк киеп, чәчен зәңгәр атлас тасма белән үреп, бантиклап кайтуын күз алдына китерде. Кайтыр көне якынлашкач, капка төбенә чыгып утырды. Бүгенгедәй хәтерли, урам уртасыннан кайтып килгәнен күреп, каршына йөгереп барды. Шәһәрдән кайткан дустының өстендә үзенең чәчәге уңган иске күлмәген күргәч, күңеле төшеп киткәнен дә анык хәтерли. Бала акылы белән Җәүһәрнең Казандагы туганнарының да күлмәк алырга акчалары юктыр, я балалары күптер дип уйлаган иде. Җәүһәр аңа сумкасыннан алып бер клиндер бирде. Гөлсәхрә аңа балалык бер катлылыгы белән: "Ярый, исән кайттың әле, Җәүһәр, барыбыз да борчылдык синең өчен. Казаннан нәрсәгә утырып кайттың?" дип сорады. "Поездга утыртып җибәрде Дамир апа." "Казанда аларга ничек итеп бардың?" "Якты күл станциясеннән Данис абый узатты. Дамир апа Казан вокзалында каршы алырбыз дигән иде, аны көттем дә күренмәгәч, адресларын бер милиция абыйга күрсәттем. Ул автобуска утыртып җибәрде. Дамир апаның адресы буенча өйләрен үзем эзләп таптым. Бер үзем килеп кергәч шаккаттылар." Гөлсәхрәнең ул көнне һич кенә дә Җәүһәрдән аерыласы килмәде. Аңа ияреп өйләренә керде. Ул сумкасыннан өстәлгә кечкенә клиндер, 2 түгәрәк ипи, бер вазелин чыгарып куйды. Әсма апа шунда: "Эй, әдәм көлкесе, бер ай бала каратып, юньле рәтле күчтәнәштә биреп җибәрмәгәннәр. Мәктәпкә барырга өс киеме алып бирерләр дип өметләнеп кенә җибәргән идем сине, балакаем. Бала караган өчен бер күлмәктә алып бирмәделәрмени, кызым. Эй, бай хәерчеләр", дип сукранды. Шушы вакыйганың ни өчендер үзенең бала күңелендә төсен югалтмыйча сакланып калуын Гөлсәхрә әнисенә дә сөйләде. "Истә калырлык иш, кызым, рәхәт көннән бармаган Җәүһәр", диде әнисе, сүзне җайлап кына Гөлсәхрәгә бурып җибәрде. "Үзеңнең тормышың ничек соң, балам? Илдарханның сүзе расмы?" Әнисен ялганлыйсы килмәде, Амур турында дөресен сөйләде. "Чит хатыннар белән чуалмыйдыр ич. Кеше сүзе белән генә дия күзеннән фил ясыйсы килми. Гайша апа да шулай", дип киңәш бирде. "Үз күзем белән күрмәгәч әйтә алмыйм." Әнисе кызын тын гына тыңлады. Алма кебек хатынын, сау-сәламәт улларын аракыга алыштырмаса әле. Начальствоның эчмәгәне бик сирәк шул, кызым. Эшне аракы белән алып бара торган заман бит. Совет чырын эчми торган заман алыштыра дип сөйлиләр сөйләвендә. Анысын мин күрмәсәм дә, сез күрерсез. Ирем эчә дип кенә тормышны таркатырга ярамый. Эшендә төрле көне буладыр. Таркатырга җыенмыйм әни. Хылкына күндем инде мин аның. 2нче ательега күчкәч күңел тыныч, Аллага шөкер. Заказларым күп. Теккән киемнәремне ышаталар, яратып кияләр", дип җавап биргәч, әнисенең йөзе ачылып китте. "Шулай гына була күрсен, кызым", диде дә көрәген читкә куйды. "Бүтән утыртмыйбыз. Калган җиренә печән чәчтек."
Гөлсәхрә башындагы уйларын тәртипкә салыр өчен бакча артыннан гына яшел яр тау итәгенә атлады. Чыгарылыш кичәсеннән соң учак ягарга килгән урынга җиткәч тукталып калды. Авыл яшьләре спорт мәйданчыгында мәш килеп футбол уйныйлар. Тормышның ямен тоя белгән кеше авылда да матур яши дигән уйлары аны якты күл буена алып килде. Күлнең яр буйлары яшел ширемгә төренгән. Юкка гына яшел яр тауы дип аталмый инде. Җисеменә күрә исемен уйлап таба белә халык. Гөлсәхрә күз карашын якты күлгә төбәде. Авыл өстенә төшкән кичке шәфәк нуры ипләп кенә караңгылык белән алышынды. Спорт мәйданчыгын яктырта торган электр баганасы утларының яктысы күлгә төшеп, аны әллә нинди төсләргә кертеп җимелдәтә. Күктә ялгыз ай калыкты. Авыл өстенә якты нурын сибеп, күлгә көмеш юл булып сузылды. Ялгыз ай юлы. Нинди матур манзара. Ул айның көмеш юл булып күлгә сыйынганын хозурланып карап утырды. Ялгыз ай да күлгә сыена. Күңел авазы шулай дип дәште. Кайту ягына таба борылгач, каршына килүче ир кешегә күтәрелеп карамыйча гына үтеп китмәкче иде. Исемен әйтеп исәнләшкәч башын күтәрде. Каршында спорт киеменнән Әхсән басып тора. Гөлсәхрә каушады, сүзсез торды. Якты күлгә мине эзләп килдең мәллә, Гөлсәхрә? Ирнең сүзен шаярту дип кабул итте. Син дә туп тибәсең мәллә, Әхсән? Дип сорауына сорау белән җавап бирде. Гәүдәне язып тормасаң булмый, ялларга кайткан арада туп тибеп алам шул. Әле профессор булдыңмы? Юк әле, доцент кына. Докторлык диссертациясын якладым дип җавап биргәч, Гөлсәхрә әллә нишләп китте. Дулкынланудан бите кызыша башлады. Ул бит аңа бу сорауны шаяртып кына биргән иде. Аның хәтта авылга кайткан вакытларында да Әхсән белән кызыксынганы булмады. Амур янәшәсендә үзен бәхет диңгезендә йөзүче Алиха итеп хис итте. Әхсәнгә карата үзенең битарафлыгы өчен уңайсызланды. Яшьлек дусты 30 яшендә докторлык диссертациясе яклаган. Гөлсәхрә шуны белмиде. Синең авылга балаларың белән генә кайтканың юк иде. Машинагыз ватылдымы әллә? Әхсән аның авылга үзе генә кайтканын да белгән. Шулайрак дисәм дә була дип сүзне борып җибәрергә теләде. Синең балаларың ничәү инде? Гөлсәхрәнең бу соравыннан соң Әхсәннең күз чите тартыша башлады. Йөзе кумач кебек кызарып чыкты. Гафу ит, минем тормышым белән бер дә кызыксынганың булмадымы әллә синең? Нишләп алай дип сорыйсың? Авылда минем гаилә хәлемне белмәгән кеше юк. Кайткач әти-әниннән сорарсың. Күңелеңә саксыз кагылган булсам гафу ит, Әхсән. Үземнең дә уйларымның буталган чагы, онытып кына җибәрдем. Башымны кая куярга белмәгәнгә монда килдем дип саубуллашып китеп барды. Гөлсәхрәнең ярларыннан ташыган күңел хисен Әхсән белән булган очрашу тагын да ярсытып җибәрде. Табигатьтә генә ел фасылларын алыштыра торган кодрәт бар. Ә кешегә йөрәгенә язгы ташкындай бәреп кергән мәхәббәтне туктатырлык көч кайдан алырга? Ул Амурга җаны тәне белән бар дөньяны онытып гашыйк булды. Һәм көннәрдән бер көнне алар кабызган мәхәббәт учагы сүнәр дип башына да китермәде. Гомере буе иренең култык астына сыенып яшәрмен дип ышанды. Ул аны тормыш юлында янәшә атларлык ышанычлы ир-егет итеп күрде. Нишләп булай килеп чыкты соң? Ни өчен ире аңа очар өчен канатлар куярга теләмәде? Ательеда аның эшен гел күрмәмешкә салышты. Ни өчен ул аның канатын сындырырга теләде? Ахыр чиктә Гөлсәхрә башка ательега эшкә күчәргә мәҗбүр булды. Аннан соң да кимсетүләренә риза булып яшәргә талпына. Тик Амур барыбер аннан көннән-көн читләшә бара. Икесе бергә кырган ояга сыешмый. Гөлсәхрә өйләренә кайтканда юлда уйларының очына чыгарга теләде һәм үз-үзенә сорау бирде. Чуалган тормышның очын дөрес итеп табып, гаиләне ничек саклап калып була? Гөлсәхрә өйгә кергәндә әти-әнисе белән уллары мунчадан чыгып чәй эчәргә утырганнар иде. Тимербулатның юеш чәчен тотып карады да: "Бабаегыз чәчегезне ничек әйбәт итеп юган, җимелдәп тора", дип алар янына утырды. Әнисе самавырдан агызып ясаган чәйнең исенә кадәр башка төрле. Гөлсәхрә аннан Әхсән турында сорашты. Әнисе аңа белмисеңме әллә дигәндәй гаҗәпләнеп карап куйды да: "Кибеткә чыккан җирендә машина бәреп китте ишаның хатынын, кызым. 1 ел тирәсе бар инде аңа. Авырлы да булган диделәр. Ылгайып кына өйләнгән иде. Шуны ишетмәгән идеңме әллә? Аны инде бөтен Татарстан халкы шау итте иш.
Гөлсәхрә бу авыр сөйләшүне бүтәнчә озайтып торуны кирәк санамады. Чөнки аңа Әхсән каршында дөрестән дә бик оят иде. Мунчага керү сылтавы белән өстәл яныннан торып китте. Аның барлык авыр уйларын гәүдәсе аша юып төшерәсе килде. Мунчадан чыгышына кече якта әнисе урын җәйеп куйган. Йомшак һәм җылы ястык белән түшәк өстенә ятуга гәүдәсе мамык эченә чумгандай булды. Әти-әни йорты кечкенә генә җәннәт кебек. Монда йокы да татлы, изрәп китәсең. Әни ясап биргән чәй дә һәм аның кулы тигән ризыкның да үзгә тәме бар. Туган йорт кешенең иң рәхәт пычмагы. Чөнки стена аша гына бүлмәдә әти белән әни җылысын тоясың. Иртән йокыдан торгач, Гөлсәхрә өй идәннәрен юып чыгарды. Әнисе белән бергәләп камыр ризыклары пешерделәр. Төштән соң әтисе аны тимер юл вокзалына озата килде. Кызым, кияүгә карата сабырлыгың белән ышанычыңны югалтма. Ышаныч ул тормышның барлык ишекләрен дә ача торган соңгы ачкыч. Кияү укыган кеше, гел эчеп йөрмәс, диде. Гөлсәхрә авылдан соң гына кайтып җитте. Амурны уятмас өчен ипләп кенә кухня ягына узды. Юылмаган 2 чынаяк тәлинкәсе тора. Өстәл тулы тәмле ризыклар. Абыйларының берәрсе килгәндер дип кенә уйлады. Битләрен юып, үз киемнәрен алыштырып, йокы бүлмәсен ачты. Һәм амур кычагында сары чәчле хатын ятканын күреп, телсез калды. Ул башын тотып балалар бүлмәсенә керде. Тәрәзә янына килеп басты. Тормыш тоташ караңгылыкка чумды. Ире кычагында яткан азгын хатын юләр түгелдер ул. Амурның законлы хатыны 2 улы барлыгын беләдер. Сары чәч. Ул аңа таныш та шикелле. Кайчан, кайда күрдесең әле ул аны? 10 ел элек беренче тапкыр кинога барганда авызын йырып Амур каршына килде. Ул чакта аңа борылып та карамыйча Гөлсәхрәне кочаклап китеп барган иде. Амурга гына түгел, аның бар дөньяга карата күңеле нәфрәт белән тулды. Алга таба булай ничек яшәргә? Ул ялгыз айга карады да, Раббым, миңа кешеләрнең яхшы якларын күрә торган күзләр, иремнең хыянәтен кичерә торган олы йөрәк, начарлыкларны оныта торган хәтер, тормышка ышанычын югалтмый торган күңел бир дип ялварды. Кычкырып елыйсы килде. Тик күзеннән бер генә тамчы да яше чыкмады. Шул чак акылы телгә килде. Кимсетелгән хәлдә тагын күпме яшәргә җыйнасың? Ирең сөяркәсен өйгә алып кайтып синең урыныңда йоклап ята. Ә син гаиләңне саклау өчен аның бу хыянәтен дә кичерергә азапланасың. Иреннән аерылган бер генә хатынның да ачтан үлгәне юк. Син дә үлмәссең. Кулың эш белә, кулың туйдырыр. Кыю бул, Гөлсәхрә. Бу синең тормышың. Ул синең кулда. Акылың белән уйла. Акылдан өстен горурлык калкып чыкты. Амур белән башкача бер түбә астында яши алмыйлар. Тормышның үзең генә үтә торган юллары була. Язмыш сине төрле юллар белән сыный. Аңа шушы урында Амур белән үткән тормыш юлына нокта куярга һәм сау буллашырга туры килә. Берәүләр үлә, берәүләр аерыла. Бу тормыш. Хатынын һәм балаларын саткан ир белән ул тормышын дәвам итә алмый дип ярсып типте йөрәк. Башына килгән кыю уйларыннан Гөлсәхрәгә бераз җиңелрәк булып китте. Балалары караватына сузылып ятты да башына юрганын каплады. Йөрәге меңгә телгәләнеп ярсый тибә. Нинди матур башланган саф мәхәббәтнең шушылай ямсыз төгәлләнүенә җаны әрнеде, бәгъре катты. Ичмасам елап та булмый. Гөлсәхрә тешендә күк йөзе кебек зәңгәр машинада йөрде. Кисәк ул 2 биек тау арасында калды. Буыла башлады. Каршыда биек яр. Аңа моннан күтәрелеп авыл ягына чыгарга кирәк. Машинасыннан төшеп, яр буйлап чыгар юлын эзләп йөгерә башлады. Шул чак каршына Тимербулат белән Илдархан килеп чыкты. Яр читендә бер ишек күренде. Башта аннан үзе, аның артыннан уллары чыкты. Үз тешеннән үзе куркып сискәнеп уянды. Су эчәсе килә. Амур да, сары чәчле хатын да юк. Өйдә ул бер ялгызы. Аларның тормышына нокта куя торган кичәге вакыйга да тишкенә булса иде. Гөлсәхрә гомерендә беренче тапкыр шәһәр халык суды ишеген ачып кирде. Аның бүтән тәнен кайнар ялкын урап алды. Әйтерсең лә ул янып торган учак уртасында басып тора. Уңнан сулдан ялкын телләре аның әле уң битен, әле сул битен ялмап ала. Ул кемнедер көткәндәй ишек төбендә басып тора.
Кая барырга, кайсы ишекне шакырга? Сеңлем, сез кем янына? Гөлсәхрә сискәнеп китте. Аның каршында мәхәббәт гәүдәле ир басып тора. Ул күзен тутырып ярдәм сорагандай аңа төбәлде. Ир яңадан шулык сорауны кабатлады. Мин гариза китергән идем. Гөлсәхрәнең теле аңкавына ябышты. Нинди гариза? Ирем белән айыруны сорап. Әйдәгез минем белән, дип үзе белән түр кабинетка алып керде. Балагыз бармы? 2 улыбыз үсеп килә. Ни өчен ирең белән айрыласың? 2 ир баланы ялгыз үстерү җиңел булыр дип уйлыйсыңмы? Мин җиңел юл эзләп айрылмыйм. Алайса сәбәбе нәрсәдә? Гаризаны ирең түгел, менә син китердең ич. Гөлсәхрә каушады. Бу сорауга нәрсә дип җавап бирергә тиешсең? Иремне ятагымда чит хатын белән күрдем дип әйтергә теле әйләнми. Ул моны кешегә әйтергә дә гарләнә. Сеңлем, гаиләңне ни өчен таркатырга, ни өчен 2 улыңны әтисез калдырырга җыенганыңны үзең дә аңлап бетермичә, судка гариза күтәреп килгәнсең. Барыгыз, өегезгә кайтыгыз, гаилә ул кыш оясы гына түгел. Ирегез белән дуслашып, үпкәләрегезне онытып, минем янга парлап килегез дигәч, Гөлсәхрә ул кешенең йөзенә карады. Күзләре ачулы түгел. Киресенчә шәфкатьле, якты, кешегә игелек тели торган күзләр. Ир урыныннан торды, ягымлы итеп елмайды да, яшәп карагыз әле, кырган ояны туздырырга бер кайчанда соң түгел. Гөлсәхрәнең өстеннән авыр йөк төшкәндәй булды. Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә дип ашыгып кабинеттан чыкты. Ишектәге халык судьясы Рифат Сәлимулла улы Шәймуллин дигән язуны укыгач, тәненә каз йоннары чыкты. Аның турында бик гадел хөкем итә, кеше язмышы белән ырдым-бәрдем ишетми дип ишеткәне бар иде. Хак сүзләр таралган икән аның турында халык арасында. Әнә бит, Гөлсәхрәнең гаризасын да алып калмады. Кабинетына алып кирип, нинди акыллы киңәшләр бирде. Ул бит судья кеше. Гөлсәхрә янында тукталып торырга да тиеш түгел. Амур белән айрылмаска Аллаһтан бер билге бу дип нәтиҗә ясады. Гөлсәхрә фатирларына кайтты. Уллары булмагач, өйдә тынлык. Күңелендәге бушлыкны басар өчен җиңен сызганып, тәрәзәләр юарга кереште. Кичкә кадәр өй җыештырды. Аннары ашарга әзерләде. Төн уртасына кадәр көтеп ятса да, Амур гына күренмәде. Күземә күренергә ояладыр дип тынычландырды үз-үзен. Әмма ул 2-3 көнне дә кайтмады. Ире эшли торган ательега барырга әллә ничә тапкыр талпынып карады, тик ниндидер эчке бер көч туктатып калды. Хыянәтче иреңнең күзенең төсен күрәсең киләме? Әллә үзеңнән гафу үтенер дип хыялланасыңмы? Алдыңа тезләнеп кичерүеңне сорауын көтәсеңме? Ирең каршына нинди максат белән барасың? Яки 2 арагызда бер нәрсә булмагандай, ни өчен үз йортына йокларга кайтмавын сорыйсыңмы? Күңелендә әнә шундый каршылыклы уйлар кисеште. Хатынның йөрәген бер сорау телгәли. Судья хаклы. 2 улын бер ялгызы ничек үстерер? Амурга ул үзеннән яше белән ылырак булганы өчен дә тормышын ышанып тапшырды. Аннан башка ничек яшәргә кирәк? Юк, Амур Флориданы Гөлсәхрәне яраткан кебек ярата алмас. Ул югында шаярып кына аласы, азгын нәфесен канәгатьләндереп кенә аласы килгәндер. Хатынның күңеле нечкәргәннән нечкәрә барды. Ул инде бер атна дәвамында гел шушы уйларны уйлый, тормыш үлчәү тәлинкәсенә салып, грамлап үлчи ирен кичерде. Кем ялгышмый? Бүген ял көне. Гөлсәхрә йөрәге белән тоя, ире кайтачак. Ул аны 2 арада бер нәрсә булмаган кебек каршыларга әзерләнде. Амур яраткан кечкенә өчпочмаклар пешерде. Үзе дә өстенә зифа гәүдәсенә сыланып торган күк йөзе төсендәге күлмәген киде. Өйләдән соң Амур кайтып керде. Каршында май кояшы кебек балкып торган хатынына карап, "Киенеп ясанып, кемне көтәсең? Әле мин бу йорттан китмәгән, инде син сөйәркәләреңне чакыра башлагансың." Бу сүз Гөлсәхрәнең башына авыр чүкеш белән сугып аңгырайткан кебек тәэсир итте. Йыгылмас өчен өстәл янындагы урындыкка барып утырды. "Тыңла әйбәтләп", диде Амур тупас кына. "Йортны бүләбез, мин Флоридага өйләнәм." "Ни өчен? Синең алда минем һәм 2 улымның нинди гаибе бар? Һич югы ни өчен Флоридага өйләнүеңнең сәбәбен аңлат. Ул миннән бала көтә." Гөлсәхрә тетрәнеп куйды. Амурга булган мәхәббәтенең мизгел эчендә нәфрәткә әйләнүен үзе дә сизми калды.
Судта очрашырбыз, диде Гөлсәхрә эштән ярсып чыккан ачу белән. Амур чемоданына киемнәрен тутыра башлагач, аңа өйдә суларга һава җитмәде. Кулына кечкенә сумкасын гына эләктереп урамга чыкты. Аяклары кая атласа шунда таба барды. Аның күңеле бу минутта шундый халәт кичерде. Күзендә яше юк, ә йөрәге диңгез кебек шаулый. Иремә кайсы ягым белән ярамадым соң мин? Шушы сорау җанын әрнетеп, диңгезнең көчле дулкыннары кебек йөрәгенә китереп бәрә. Авыл кызы булганым өчен генә түгелдер инде. Алай дисәң, ил башлыклары да авылдан чыккан егетләр. Гөлсәхрә туктап калды. Ул Финат абыйларының үй каршында басып тора. Туганлык хисе чакырып китерде. Әйдә сеңлем, түргә уз дип керү белән табынга чакырдылар. Гөлсәхрәнең шул мизгелдә бүген Гайша апасының туган көне икәне исенә төште. Рифнур белән Нурия янына кереп утырды. Барысының да күз карашы Гөлсәхрә белән очрашып чыкты. Тик бер карында яткан туганнарыннан җан авазыңның тынычсызлыгын яшереп калып буламысың? Сөйлә сеңлем, нәрсә булды? Син генә түгел, бергәләп уйлашыйк. Ашый сөйлә, диде Финат. Гөлсәхрә аштан авыз итеп куйды. Үзен кулга алды. Таралган хисләрен җыярга тырышты. Аннары ипләп кенә аңлатты. Барысы да тып-тын калды. Бездән берәр нәрсә яшермисеңме? Амурны шушы дәрәҗәдәге тотнаксыз иритеп күз алдына китереп булмый. Карап торырга ничава кеше бит, диде Рифнур. Энесенең сүзен Финат абыйсы дәвам итте. Җитәкче постына тиз күтәрелде. Кисәк килгән дәрәҗәне акылы белән күтәрә алмаган. Татар байыса хатын алыштырыр диләр бит. Нәрсә дип киңәш бирергә дә белмим сеңлем. Иртәгә күрермен әле мин аны. Йортны бүләбез дигән сүзе дә ошап җитмәде. 3 бүлмәле фатирны ничек бүләргә тели икән? Ир белән аерылу гади эш кенә түгел. Әти-әниләр белән киңәшеп эшлә. Амурның да кире уйлавы бар. Бала көтә дигән сүзе дә синең ачуыңны китерү өчен генә әйтелгән булырга мөмкин. Ир белән хатынның төп бурычы гаиләсен саклау. Ничек шулай җавапсыз карарга мөмкин? Амурны гашыйк иткән хатын кем соң ул, дип сорады. Исеме Флорида, сәүдә системасында эшли. Гаиләңне чит хатынга алыштыру геройлык түгел әлбәттә. Чып-чын жүләрлек. Барысы да Финатның сүзен хуплады. Хатыныңны, сау-сәламәт 2 улыңны ташлап, чит хатын йортына күченеп торуны күз алдына китер алмыйм. Амурга шак катам. Ничек шундый эшкә барырга мөмкин, диде Рифнур да. Гайша чәй яңартып китерде. Амурның ул хатын белән чуалганын күптәннән белсә дә, моңарчы ышанып яшәде. Гаилә капкасын Амур үзе япты. Монда Гөлсәхрәнең гаибе юк. Тормышның кайсыбызга нәрсә әзерләгәнен беребез дә алдан белмибез. Син ялгыз түгел сеңлем, нәрсә генә булса да 2 абыең, 2 апаң барлыгын онытма, диде Нурия. Туганнары янәшәсендә Гөлсәхрә үзенә көч ингәнен тойды. Башындагы буталчык уйларының тизрәк очына чыгарга тырышты. Сеңлем, артык борчылма әле. Әби әйтмешли, баш ярылып күз чыкмаган. Иртәгә ял көне, беребезнең дә эшкә ашыгасы юк. Мондый вакытта ялгыз калу ярамый, дип Гайша апасы үзләрендә кунып калуын сорады. Туган апасының аның хәленә кереп, әнисе кебек кайгыртып әйткән сүзенә каршы килергә теләмәде, калырга риза булды. Ятар алдыннан Финат абыйсы аның караваты янына килеп утырды. Син бездән нәрсәдер яшерәсең кебек сеңлем. Амурның хезмәте җаваплы, эш сәгате төгәлләнде дип ишеген ябып хатыны янына кайтып утыра торган вазифа түгел. Менә син миңа шуны әйт. Үз күзең белән иреңне чит хатын кочагында күрдеңме, дип сорады. Бу сораудан Гөлсәхрәнең бөтен тәнен салкын әче җил курып алганда итте. Телен әйләндереп сүзен әйтә алмый торды. Үзенең караватында сөеркәсе белән күргәнен әйтергә гарләнде. Ул хатыннан Гөлсәхрә кайсы ягы белән ким? Менә шушы сорау аның йөрәген телеп, бораулап әчеттереп алды. Гөлсәхрә абыйсының бу соравына җавап бирергә үзен мәҗбүр итә алмады. Финат аның дәшмәвен үзенчә кабул итте. Ирсез килеш 2 ир бала үстерү җиңел булмас. Яшьлегең, матурлыгың бар. Ни өчен иреңне чит хатынга биреп җибәрергә тиеш әле син? Амурның да, иреңне аздырган хатынның да эш урыннарына бар, җитәкчеләренә кер. Нишләп кулыңны кушырып утырасың? Амур кебек ирләргә кызыгучы хисле бикәләр булыр ул. Ул синең законлы ирең, 2 балаңның әтисе. Үзеңне якларга синең барлык хокукларың бар. Гаилә кешенең иң кыйммәтле хәзинәсе сеңлем. Вак-төяк сәбәпләр өчен генә зур тормышыңны таркатырга ярамый. Гөлсәхрә абыйсы биргән киңәшләрнең барысында йөрәге аша үткәрде. Сабыр гына көтте.
Амур үзенең дөрес юлда йөрмәвен аңлар да тормышлары яңадан үз киенә дәвам итәр дип ышанды. Гөлсәхрә үзе дә күңелендәге шушы өметнең өзелмәвен тели. Амурның олы гынахысын да шуның өчен яшерә. Бергә яши калсалар, ул хыянәтне алар икесе генә беләчәк. Гөлсәхрә кияүгә чыккан елны ишек алдында әнисе белән кич утырдылар. Әнисе шул чакта ир белән хатын арасындагы яшерен мөнәсәбәтләрне өченче кеше белсә, тормышның сере калмый. Ир белән хатынны бер-берсенә гомер буе икесе генә белә торган серләр бәйләп тора кызым, дип киңәш биргән иде. Әнисенең шушы сүзе Гөлсәхрәнең күңел сандыгында юкка гына язылып калынмаган. Ул аның бу киңәшен үзенә язмышның алдан билгеләнгән билгесе дип кабул итте. Амурның хыянәтен дә ялгышы гына булды дип үз-үзен ышандырырга да риза. Абыйсы әйткәнчә, ул Флориданың эш урынына барачак. Гайша апасы җәйгән урын уңайлы булгангамы, әллә мең дә бер төрле уйдан башы алҗыган идеме? Гөлсәхрә йомшак мамык юрган җылысына тәне тиюгә йоклап китте. Ул уянганда сәгать теле 5 санына якынлашып килә. Гөлсәхрә киенеп урамга чыкты. Узган ел гына ясалган паркка таба борылды. Флориданың җитәкчесенә нәрсә дип әйтәчәк уйларын тәртипкә салырга тырышты. Алмагачлар аллеясы рәтендәге утыргычка барып сыенды. Үз-үзенә 100нче тапкыр яратып кияүгә чыккан ирен ул ни өчен гаиләсенә каратып тота алмады дигән сорауны бирде. Шушы сорауга үзен тынычландыра торган дөрес җавап эзләргә кереште. Хатынның эчендә кайнаган уйларын әллә күкләр дә ишетте. Шул чак аның янәшәсеннән бер-берсенә сыенган ир белән хатын узып бара. Гөлсәхрәне әйтерсеңлә яшен камчысы ялмап алды. Ул ничек итеп урыныннан сикереп торганын да сизми калды. Амур, Флорида дип кычкырып җибәрде. Ир белән хатын аңа таба борылды. Гөлсәхрәнең эчендәге бар ярсуы язгы ташкын кебек күңел ярыннан бәреп ургылып чыкты. Сез ике ятсыз! Амур, син шушы җилбәзәк хатын өчен гаиләңне саттыңмы? Минем һәм ике улыңның үзеңә булган мәхәббәтен җиргә салып таптадың. Без сиңа нинди начарлык эшләдек? Гөлсәхрә әйткән иде диярсең, син бу азгынлыгың өчен гомерең буе үкенәчәксең. Көннәрдән бер көнне ялгыз күке булып калачаксың. Әле соң түгел, борыл. Флорида китеп барды. Амур тукталып калды. Гөлсәхрәнең әйтәсе сүзләре күп бит әле, ник тавышы чыкмый? Амурны янына килер дә гафу үтенер дип көтте. Тик ир кызу-кызу атлап Флорида артыннан китеп барды. Амур! Гөлсәхрәнең бар дөньяны яңгыратып кычкырасы килде. Күңелендәге соңгы өмете дә җимерелү Гөлсәхрәнең җанын телгәләп алды. Гәүдәсе бизгәк тоткандай калтырый башлады. Үз-үзен кычаклап утыргычка сыенды. Башына яңа уйлар сызылды. Азгын хатыннар кылына әйләнгән ир аңа да улларына да кирәк түгелдер. Бүген үк судка барачак һәм аерылачак. Амур исемен тормышыннан төбе тамыры белән йылкып атачак. Ул аны хәзер бөтенләй күрә алмый. Законлы хатыныңны паркта ялгыз калдырып, ничек чит хатын артыннан чабарга мөмкин? Адәм көлкесе. Гөлсәхрә көне-төне тегү тегәр, тик алма кебек ике улын ач та ялангач та итмәс. Күпме кеше бар, шуның кадәр тырышыр. Гөлсәхрәгә моңарчы таныш булмаган кеше инде. Ул Амурга үч итеп яшәячәк. Шушы максаты аңа тормышын корырга ярдәм итәчәк. Гөлсәхрә яңадан Кама шәһәре халык суды ишеге янына якынлашты. Бу юлы дулкыннар кайнар түгел, салкын булып бәрелде. Ул үзен ялан аяк боз өстеннән атлаган кебек хис итте. Тагын килдеңме, сеңлем? Гөлсәхрә таныш тавыш ишетеп кыелып төште. Каршында озын буйлы, мәхәббәт гәүдәле судья басып тора. Гөлсәхрәнең кисәк югалып калуын күргәч, ярдәм итәргә теләде булса кирәк. Кабинетка керегез әле. Гөлсәхрә аның артыннан иярде. Ирегез белән килешеп китә алмадыгызмы? Юк шул, килешеп китә алмадык. Аерылышмыйча булмас инде. Судья тирән итеп сулап куйды да тәрәзә янына барып басты. Дөрес аңлагыз. Хезмәт бурычым буенча мин сезне үгетләп утырырга тиеш тә түгел. Яшь чибәр ханымның иреннән ни өчен аерылырга теләвен аңларга гына телим. Тормыш юлыгыз башланып кына килә, ә сез поезддан алда чабасыз кебек. Гөлсәхрә судьяның үзен гаепләргә теләвен аңлап, бар кыюлыгын җыйды да, әгәр дә сез хатыныгызны үз караватыгызда чит ир белән күреп бер тапкыр кичердегез ди, яшьлек ялгышлыгы дип кабул итеп эшкә йоттыгыз,
Паркта яңадан шул ир белән сезнең яннан кычаклашып барганын күрдегез ди. Буларга өстәп йортта балаларда гаме калмаган хатыныгыз белән алга таба яшәүне ничек күз алдына китерәсез? Миңа киңәш бирегез, шундый хәлдә калганда нишләргә? Судья кәнәфиенә барып утырды һәм җавапны бөтенләй Гөлсәхрә көтмәгән урыннан башлады. Гаиләдә мин 1940 елда 8нче бала булып тудым. Әнием Биби Хөршидә ягымлы йөзле, кеше күңелле, юмарт хатын-кыз иде. Аның тавышы бик тә моңлы иде. Өйдә ул гел җырлап көйләп йөрде. Уйлап карагыз, 1941 елда әтине һәм 16 яшьлек абыйны сугышка алдылар. Әни 7 бала белән калды. Азнакай районы Тымытык авылыннан мин. Колхозда яшелчә бакчасында эшләде әни. Хәтердә мәңгегә язылып калган вакытлар ул булачак. Миннән олырак абый апаларымны әни балалар бакчасына илтә иде. Еш авырганлыктан мине бакчага йөртә алмаган. Әни пешергән ипине ашап, көне буе аларның кайтуларын көтеп, сәкедә утырганымны, аннары тәрәзә тупсасына басып урамны күзәткәнемне яхшы хәтерлим. Без бик ярлы яшәдек, ашка интегеп үстек дисәм дә була. Бала чагымда бер уенчыгым да булмады. Кышкы салкын көннәрдә әни мичкә ягып китә иде. 3 яшем тулган иде ул чакта. Җылынам дип мичтән утлы күмер тартып алганмын һәм ул минем ботымны пешереп мәңгелек тамгасы калды. Бала чакта күргән михнәтләрем мине гомерем буе озата бара. Шул чакларны уйлыйм да, кайсын мәсәл, кайсын рубагый, кайсын шигырь итеп язып куям. Әтиегез сугыштан кайттымы? Әти дә, абый да берничә тапкыр яраланып, 2нче группа инвалид булып кайттылар. Икесен дә әни тәрбияләде. Мин Бөгелмә шәһәренең техник училищесына укырга кергән елны 55 яшендә әни авырып үлде. Шуны гына әйтәсем килә. Нинди авыр шартларда яшәп тә, әти белән әнинең һич кайчан бер-берсенә тавыш күтәреп эндәшкәнен ишетмәдем. Аларда нинди көч һәм сабырлык булганлыгына шаккатам. Судья күз карашын бер ноктага төбәп уйланып торганнан соң сүзен дәвам итте. Әнинең үлемен бик авыр кичердем. Эштәге авыр тойгыны басар өчен бокс секциясенә йөрдем. Бу спорт төре белән шул дәрәҗәдә мавыгып киттем. Бөгелмә шәһәре буенча үткәрелгән ярышларда чемпион булдым. Бокс чемпионы дигәч, Гөлсәхрә көлемсерәп куйды. Училищены тәмамлагач, хәрби хезмәткә чакырылдым. Солдат кешенең уйларга вакыты күп. Ир кешегә төпле белем һәм һөнәр кирәклеген аңладым. Кайту белән Казан дәүләт университетының юридик факультетына укырга кирдем. Шулай итеп тормышымны кешеләр язмышы белән бәйле хезмәткә багышладым, диде һәм Гөлсәхрәнең иренең кайда, кем булып эшләвен сорады. Тегү ательесе директоры Амур Гаянович. Судья исенә төшерергә теләгәндәй күз карашын Гөлсәхрәгә төбәп алды. Кем генә булмасын, гаиләсен таркаткан ирләргә хөрмәтем юк. Хатын алыштыру җиңү түгел минемчә, ул җиңелү. Үз гаиләсен саклый алмаган ир чит ояда яңадан хуҗа була ала микән? Былтыр 20 ел элек университет тәмамлаган курсташлар белән очрашуга бардым. Арада берничәсе инде 2нче тапкыр өйләнгәннәр. Үзләренә караганда күпкә яшь хатыннары белән килгәннәр иде. Мин аларга да шушы сүзне әйттем. Мәхәббәт белән корылган ояңны туздырып, яңа ояга күченү җиңү түгел, егетләр. Киресенчә, сезнең көчсезлек, дидем. Берничә елдан яшь хатыныгызга яшь ир кирәк булачак дигәч, аптырап калдылар. Әтисе кебек кешенең үзе белән ихластан сөйләшүенә куану тойгысыннан Гөлсәхрәнең тәненә рәхәт җылы йөгерде. Амур Гаянович белән айруны сырап язган гаризаңны секретарьга калдыр, диде судья. Бу сүздән Гөлсәхрә янә яланаяк бызлы суга баскан кебек булды. Ир бирмәк, җан бирмәк дигән сүз дөрес шул. Ул мизгел эчендә үз җанына үзе дәште. Амур синең саф хисләреңне изеп таптап китте. Синең белән исәпләшмәде. Ялгыз айның да үз юлы бар. Син дә үз юлыңны тап. Гөлсәхрә халык суды йортыннан чыгуга ательега килде. Аңа тизрәк эшкә чумарга, шуның белән онытылырга кирәк. Аллага шөкер, эш күп, заказ өстенә заказ өстәлеп кенә тора. Күп клиентлар үзләренә үз киемен Гөлсәхрә тегүен үтенә. Монысы өчен ул клиентларына күңеленнән 1000 кат рәхмәт укый. Эштә башлаган ашыгыч эшләрен тәмамларга өлгерә алмаса, өйләренә алып кайтып тегә. Гөлсәхрәнең күңеле көннәр буе кайларгадыр оча, нәрсәдер булыр кебек дип көтә. Кай вакыт уйлар, хисләр, яңа күзен ачкан кышчык кебек тегендә монда төртелә. Каядыр барырга, нидер эшләргә тели. Колак төбендә ыргылып поезд чапкан, самолет кычкырткан тавышлар ишетелгәндәй була. Ләкин баштагы уйлар әле өлгермәгән.
Үзенең кая барасын, ни эшләргә теләвен белми. Уйларын җаны теләгән урынга юнәлтергә Гөлсәхрәнең әлегә башы җитми. 1 ай эчендә суд булырга тиеш. Ни өчен аерылышабыз дияр икән Амур? Билгеле инде Флорида миннән бала көтә диячәк. Шуннан да бала көтәм ул Амурдан. Әллә шул алым белән кармагына гына эләктереп тотамы? Теге көнне паркта күргәндә бердә кырсаклы хатынга охшамаган иде. Амурны миннән айыру өчен генә уйлап чыгармадымы ул сүзне? Гөлсәхрәнең соңгы өмете суд. Амур үз ялгышын аңлар да гаиләсенә әйләнеп кайтыр. Судта Гөлсәхрәнең күңел пычмагындагы соңгы шәме дә сүнде. Амур килмәде. Миннән башка гына айрыгыз дип әйткән. Тормыш бер ничектә үзебезчә түгел. Язмышыңа язылганча шул дип монысы белән дә килешергә туры килде. Суд залыннан чыкканда берәүгә дә башын күтәреп карамады. Үзенең язмышын ышанып тапшырган Амурга һәм бар дөньяга ачуы килде. Ул мондый хәлдә тегә алмый. Аңа хәзер чираттагы отпускасын алып, газиз әти-әнисе йортына кайтып, тормышны үзе генә дәвам итәргә көч җыярга кирәк. Ул шушы ниятен җиткерү өчен ателье директор янына килде. Хуҗа аның күңел халәтен тиз аңлады. Артык сораулар биреп бимазаламады. Гаризасына имзасын гына куйды. Гөлсәхрә өйләренә кайтты. Суд карары нигезендә фатирны бүлешәселәренә күз алдына китергәч, йөрәге жу итеп, тәне бизгәк тоткан кебек дерелди башлады. Краннан салкын су алып эчте, битен юды. Йокы бүлмәсенә кереп караватына капланып ятты. Күзен әшеттереп кайнар яше атылып чыкты. Яшенең кайнарлыгы битләрен өтәләвенә йөрәге чыдамады, кычкырып елап җибәрде. Сабый чагындагы кебек туктый алмыйча үкси елады. Гөлсәхрә өйгә Амурның исереп кайтып, кухня өстәленә башын салып йокыга киткәнен дә ишетмәде. Күпмедер вакыттан соң кухняда тавыш ишетеп атылып чыкты. Өстәл читендәге банка төшеп ватылган икән. Идәндә йоклап ятучы чәче җиткән, ак күлмәк якасы каралган, галстугы йомарланган ирен күргәч, әллә ничек кызганыч булып китте. Кем ире кемгә кирәк соң? Үзеңнең Флоридага дәрәҗәң һәм акчаң өчен генә кирәк булганыңны нигә аңламыйсың соң син, ахмак ир? Нинди хәлгә төшкәнсең бит? Әй, юләр дә соң инде бу ирләр. Банка ватыгы пыяласын җыештырганда Амур башын күтәрде. Гөлсәхрәнең дә Амурның авырткан җиренә кагылып аласы килде. Нәрсә, Амур? Флорида сине кухняда йоклатам әллә? Йокы бүлмәсендә урын юкмы? Нигә алай дисең? Кухняда йоклаганга күрә әйтәм. Амур аңа карап торды да, теләгеңә ирештеңме инде диде. Судка үз теләгем белән түгел, синең кыланмышларың мәҗбүр иткәнгә бардым. Мин сиңа ышанган идем. Язмышка язылган белән ризалашырга туры киләчәген әйтеп, Амур авыр сулап куйды. Фатирның 2 бүлмәсе сезгә, берсе миңа булыр. Флоридага ышанып урамда кала алмыйм. Гөлсәхрә иренә карап торды да, Амур, бу ялгышың өчен гомереңнең кайсы өлешендә үкенерсең икән син? Гөрләп торган тормышыңны үзең дә ышанып бетмәгән ят хатынга алыштырган өчен нинди хак белән түләрсең икән? Ире аннан күз карашын яшерде. Гөлсәхрә соңгы мизгелдә дә Амурның акылына килүен көтте. Тик хатынның өмет тулы күз карашы җавапсыз калды. Гөлсәхрә авылга күңел күген яктырта торган яңа нур эзләп кайтты. Яшел яр тау буенда, якты күлгә ялгыз ай сузылган чакта җанына тынычлык иңәр кебек тоелды. Май айының бәпкә үләне өстеннән яланаяк атлады. Әнә шулай туган җиреннән көч аласы килде. Иксез-чиксез уйларына чумып ипләп кенә атлады. Якты күл читендәге яшел үләнгә утырды. Җир өстенә әкрен генә шәфәк нуры кунганны күзәтте. Күлгә ялгыз ай алтын су юлын сызды. Айның да ялгызы гына күктә йөзеп йөрисе килми. Ул да якты күлгә сыенып уйнаклый. Шәфәк нуры яктысында күл өстенә сузылган ай юлының гаҗәеп матурлыгын рәссамнар үз төсендә ясый ала микән? Мондый матурлыкның күчермәсен ясау өчен бик талантлы булу гына да җитми торгандыр. Ялгызлыкның нәрсә икәнен үз йөрәге аша кичергән рәссам гына төсләр сайлаганда ялгышмас. Ялгыз ай юлының да үз төсе бар. Гөлсәхрәнең күкрәк астында йөрәк турысы чәнчеп алды. 30 яшеннән мәхәббәтсез, нассыз үткән гомере яшәмичә узган буш көннәр шикелле тоелды. Шул чак җанын иремнән аерылып, мин бәхетлеме соң дигән сорау яндырып алды.
Минем ялгышым нәрсәдә? Күңел авазы: яңадан син дөрес эшләдең, үзеңне түбәнсеткән ир белән гомер итә алмыйдың, дип дәште. Шушы ноктада күңеле тынычланып калды. Менә кайда икән ул, су анасы? Гөлсәхрә сискәнеп китте, куркуыннан сикереп торды. Аның каршында Вәлия белән Җәүһәр басып тора. Бер-берсенең куаныч шатлыгын, борчуын уртаклашып үскән кызлар озак кына кочаклашып торды. Сез шәһәрдә яшәгәч һаман матур килеш, мин үземнең кайчан ислемай сөрткәнемне дә хәтерләмим, диде Вәлия. Үзең сайладың ич авыл җирен. Китәргә иде безнең белән. Син дә ислемай сөртеп кайтыр идең, дип шаяртты Җәүһәр. Алай дип әйтмә инде. Вәлия кебек көчле хатын-кызлар эшләмәсә, авылыбыз күптән таралып беткән булыр иде. Гөлсәхрәнең сүзе Вәлиянең күңеленә хуш килде. Якты күл буенда өч дус озак гәпләштеләр. Җир өстенә төнге салкын төшкәнне дә сизмәделәр. Җәүһәр бала чагындагы авыр тормышын кабат исенә төшерде. Тамак тук булганда гына дөнья ямьле күренә. Үзем акча эшли башлагач кына тормышның матур якларын күрә башладым. Әти белән әни ишле бала үстереп, үзләре ачлы-туклы яшәделәр. Ни өчен сәүдә системасына эшкә урнашканымны беләсез. Җәүһәрнең үткәнен яхшы белгәнгә Вәлия сүзне башка юнәлешкә борды. Хәзер инде үзебез әтиәниләр, булганына шөкер итеп яшик кызлар. Эшебезнең дә ирләребез дөнья көтә торган кешеләр. Мин тормышымнан бик канәгать, дигәч, Гөлсәхрәнең тәне шимердәп куйды. Үзенең иреннән аерылып кайтканын дусларыннан яшерәсе килмәде, сөйләп бирде. Кешене иң борчыганы, иң изгәне билгесезлек икән, кызлар. Алда мине нинди тормыш көтә? Ике улымны киләчәктә һөнәрле кешеләр итә алырмынмы? Әтисез яшәүне алар ничек кичерер? Матди якны да уйлыйм. Бер үзем эшләгән хезмәт хакым гына балаларымны үстерергә җитәрме? Башта мең дә бер төрле сорау. Ничек шулай килеп чыкканын үзем дә аңламыйм. Вәлия белән Җәүһәргә Гөлсәхрәнең сүзе аяз көнне яшен суккандай тәэсир итте. Аңламассың бу ирләрне, диде Вәлия. Югыйсә икегез шундый пар килгән идегез. Үзем дә шулай уйлыйдым. Һәр кемнең үз кайгысы, үз борчуы, үз дөньясы була торгандыр инде. Беребезнең дә капчыгы буш түгел. Кайсыбызның ире эшми инде, сөйләп кенә йөрмибез, диде Җәүһәр. Килешәм, дөнья кайда да бер. Кешеләр генә төрле, кешеләр генә бүтән. Авыл җирендә бер-берсен белгәч, оят дигән нәрсәне беләләр. Ә шәһәр җирендә синең тормышың белән берәү дә кызыксынмый. Гөлсәхрә, күңелеңә авыр алма. Әгәр дә син үз кешеңә ышанмасаң, гариза тотып судка бара алмас идең. Киресенчә, иреңнең сөеркәсенең эш урынына барып, аның җитәкчеләренә яки туганнарына мөрәҗәгать итәр идең. Амурны үз яныңда калдыру юлын эзләр идең. Син гаиләңне саклау өчен бер чара да күрмәгәнсең. Вәлиянең сүзләрен абыйсы да әйтте. Әйе, ул Флориданың эш урынына барырга җыенганда иде. Җәүһәр дә Вәлия фикерен күтәреп алды. Иремне чит хатын белән караватымда күрсәмме, чәченнән тотып тәрәзәдән атам. Бөтен шәһәр халкы алдында фаш итеп, фахиша итеп калдырам. Шушы хәлдән соң аның янына ирен кабат бараламы? Дусларының аның тормышы өчен борчылып биргән киңәшләреннән Гөлсәхрә югалып калды. Юк шул, мин сез әйткәнчә булдыра алмыйм. Горурлыгым комачаулый. Әгәр дә Флориданы чәченнән йолкып, тәрәзәдән аткан булсам, клиентларым алдында абруем төшәчәк иде. Амурны яхшылык белән кайтарасым килгән иде. Синең холкың башка төрлерәк шул. Акылың белән тирәннән фикер йөртеп, иң элек үзең турында уйлый беләсең. Шәһәрдә үзеңнең танылган тегүче икәнеңне беләсең. Тормышта югалып кала торган кеше түгел син, Гөлсәхрә. Җәүһәр белән Вәлия әйткән иде диярсең.